Кызган таба яшьләр тапшыруында танышабыз яңа яшь җырчы белән Айдар Рәкыйпов. Айдар, синең белән танышасы киләчәктән дә кайдан син менә әле яңа гына күренә башладың? Концертларда, радиода җырларың әйләнә, видеолар менә бар йөргән кызың, без аны беләбез, Гөлнар Шакирова белән. Менә үзең белән дә ниһаять очраштык. Сөйләп җибәр хәзер үзең турында. Мин үзем Башкортстан егете. Уфада тудым. Әлеге вакытта Илеш районында Югары Яркәй авылында яшәп ятабыз. Әнием шунда, мин инде Казанда 2нче курста Венера Хатыны классында җырга укып йөрим. Ничәнче курс дидең? 2нче. 2нче. Бирәк эшлисең беле, менә Казан ничек сине каршы алды? Казан бик яхшы каршы алды, бик җылы, монда бик ошый, матур. Ну әлеге мәлдә монда ремонтлар бара, университет әзерләнә. Бик ошый. Ни өчен җырчы булырга теләдең, Айдар? Чөнки беләм, синең буйсының узын һәм инде башка сәүдәгәр монда. Төзүчеме булырга мөмкин иде. Җырга килгәндә, ул минем иң беренче әтиемнең хыялы. Әтиең кем исемле синең? Кем улы син? Минем әтиемнең исеме Рәмзил. Рәмзил улы син. Рәмзил улы мине. Шул җырга килгәндә әтиемнең хыялы, минем әтием баянда уйный, җырлый. Бик тә матур җырлыйлар, алар 6 малай, 2 кыз семьяда. 6-сы да баянда уйный. Димәк, син әтиеңнең хыялын тормышка ашырасың. Әтинеке генә түгел инде, ул әти әйтте, әтием бәләки чактан бери җырласым килгән иде, диде минем. Менә шул хыялымны син тормышка ашырсаң бик яхшы булыр иде дип әйтте дә, мин үземнең хыялым 6 яшьтән бeri җырлыйм, бик ошый. Минем өчен җыр ул, ну аны сүз белән аңлатып булмый. Безнең хәзер шундый заманны, Айдар. Сүз белән аңлата торган заманда бөтен нәрсәне аңлатырга кирәк. Тырышып кара инде аңлатырга. Чөнки җырчылар күп, бик күп, Айдар исемлеләре дә күп. Рәкыйповлар юктыр. Юктыр. Юк, кемгә җыр нәрсә өчен, кемгә ниндидер, минем өчен җыр ул, әйтәсем килә, ул миңа көч бирә, ул миңа дәрт бирә. Менә Гөлнас Шакирова белән ничек таныштың? Сез аның белән егет белән кыз дип аңладык инде. Мәхәббәт җырларында җырлыйсыз, клипы кыз бар. Бик хисчән шулай төшерелгән, инде сюжет линиясе белән. Гөлнас белән таныштык. Бу көн зачетлар көне иде, вокалистлар зачет сдавать итәдер. Мин шулай итеп тыңладым да төшеп барам. 1нче этажга, безнең класс 3нче этажда, и Гөлнас төшеп бара кырдан. Шуй матур киенгән, ак, шундый күлмәкләр, шундый матур юбкалар, аяк киемнәре. Ну, карап куйдым да, әйтәм, нинди сылу матур кыз. Шуннан сөйләшеп киттек шунда. Озак кына сөйләшеп тордык шул баскычта. Битенде бала. Ялып калмадыңмы син, битне читтән килгән егет тел әйләнмәскә мөмкин, каушарга мөмкинсең. Беренче ничек кенә мин генә сүзләр әйтим икән дип торам. Юк, сөйләштек, яхшы. Шуннан битенде яшьләр битенде, яшьләр генә түгел, бөтен кеше контактта утыра битенде. Шул контактта язышып, танышып, шулай итеп безнең нәрсә дип әйтим. Элемтәле җайланды. Алга таба инде ул нигә әйләнде? Алга таба ниндидер иҗади бер икебезнең дә хәзер җыр ягыннан булгач, икебезгә дә эшләсе килеп тора, икебезнең дә җырчы буласы килә, яңа җырлар язырасы килә, клиплар төшерәсе килә. Әле генә февраль аенда Мәхәббәтем дигән җырга клип төшерелде. Бу минем Башкортстаннан минем якын дустым Тимур Рамазанов, көе һәм музыкасы. Ул инде бик талантлы кеше. Аның җырына, аның сүзләренә шул Мәхәббәтем дигән клип төшерелде. Сценарийсын кем язды? Сценарийсына килгәндә, Ишен Гөлназанда йыгыла. Ул якка килгәндә сценарийсын Гөлназның әтисе, Гөлназның семьясы белән бергәләп, менә шулай утырып уйладык сценарийсын. Монда күбрәк тә инде әнисенең уйлары, фикерләре. Снегоходлар бит инде авылга кайтып, учаклар янып матурына шулай. Безә учаклар янып. Ул ягыннан инде әтисе бик тә ярдәм кулы сузды.
Гомумән килгәндә, ул клипта Гүлназ мин һәм бөтен клипның уратып алган аларның семьясы. Бу сезнең тарихмы? Бу безнең тарих дип. Юк, анда тарихка килгәндә юк, анда тарих. Бу сезме инде, әллә инде образлар идеме? Бу без дип, бу образлар, буга килде образлар. Ул синең иң беренче клибиң. Иң беренче Гүлназ белән төшерелгән. Иң беренче клибим Гүлназ белән төшерелгән. Һәм сезгә ничә яшь иде инде ул вакыт? Хәзер сезгә ничә яшь? Миңа анда 22 иде, һәм миңа 22. Кайсы айында тудың син? Мин 15 февральдә тудым, 90 елда. Муса Җәлил Муса Җәлил туган көндә. Кайсы республиканы күбрәк яратасың? Туган Башкортстандымы, әллә Татарстандымы? Юк, әлбәттә. Кайсы күңелеңә якынрак? Ну, бу инде вопрос. Ул әлбәттә һәрбер мин әйтмәсәм Татарстанны яратмыйм, Башкортстанны яратам. Юк, алай түгел. Башкортстанны яратам мин үзенчәлекле белән, үзенең таулары белән, үзенең шунда туып үскәч, шунда Табигать матур инде. Табигать матур. Татарстанда мин күбрәк уйлыйм, сәнгатькә күбрәк кеше бирелгән, сәнгатькә күбрәк кеше эшли, бу нык шәп. Чөнки сәнгать ул җыр ягыннан килгәндә дә ул минемчә бүтән яктан да бүтән кеше җырлый, бүтән кеше җыр ярата, бүтән кеше шуңа тартыла. Кайда гына булса да, нәрсә генә булмаса да кеше җырлый. Шуның өчен теге Татарстан, Башкортстан дип булмый, һәрбер якта үзенең үз тормышы, үзенең яраткан шәхесләре бар. Мин Татарстанны бик нык яратам һәм Башкортстанга кайтып йөрәчәкмен дигәсем килә. Әтиәнең синең Башкортстанда инде. Әтиәнем Башкортстанда. Син бер үзең монда. Мин бер үзем. Туганнарың бармы соң, дусларың? Дусларым бар. Монда Башкортстанда гомумән кеше күп бит. Хоббиларың нинди, Айдар? Менә ниндирәк җегет син? Бер җырга гына тотынмагансың бит инде. Юк, җырдан башка мин плавание белән шөгыльләнәм. Йөзү белән. Йөзү белән. Казанда бассейнга йөрисеңме? Казаннан бассейнга бик йөргән юк, Мисырны уйнарга йөртәләр. Син йөзү буенча спортсменме әллә инде? Кандидат мастер спорта. Йөзү буенча һәм инде плаваниедан булганда тагы да волейболга йөрим. Айдар, синең музыкаль белем бармы? Музыкаль белемне килгәндә, мәктәптә укыганда мин музыкаль мәктәпкә йөридем, хорга. Һәм инде 11 сыйныфны тәмамлагач, Уфа сәнгать училищесына укырга кирдем, вокалга. Һәм шуннан соң килдем. Шуннан соң килдем, менә Казанга. Казан мәдәният һәм сәнгать университетына. Университетына укырга кирдем.